Раббымның мине яратуын күндә тыйып яшим, беләмен. Аны һәр көн яннарымда тыйып, күңелләрем була, көләмен. Шатлыгым зор, рәхмәтлемен диеп, рәхмәтемне көндә җиткерәм. Шундый ышаныч бирә, шоклап тора. Ташламый ул Раббым, мин беләм. Рәхмәт хисем кайчак ташып чыга. Рәхимлеген күреп Раббымнан, бар кешене дә тигез ярата ул, бар тоянышы ул халкымнан. Бу сүзләрем юкка гына түгел, чын ихластан, йөрәк түреннән. Мин тагын да сиңа якынайттым. Рәхмәтлемен Раббым бүгеннән. Автор Гөлнур Галимова.